Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесе тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студиядә мин Римма Авзалова. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Үзара салым хөкүмәт программасы халыктан җыелган акча хөкүмәт ярдәме белән дүрт тапкыр арттырып кайтарыла. Бу җирлекләрне төзекләндерү буенча күбрәк эшләр башкарырга мөмкинлек бирә. Авыл халкын борчыган күпчелек проблемалар нигездә үзара салым ярдәме белән чишелеш таба. Түбән Табын авыл җирлегендә үзара салым хисабына башкарылган эшләр турында Лилия Шәймиева. Җирлек халкы үзара салым акчалары хисабына яшәү-көнкүрешне яхшырту мөмкин булуын аңлап, средстволар җыйганда тоткарлыклар күрсәтмәгән. Дәүләттән кайткан ярдәм белән исәпләгәндә, барлыгы 2 миллион 300 мең сум акча җыеп алынган. Бу акчаларга Тугаш, Тегермәнлек, Югары Табын авыллары зиратларында карт агачлар киселгән. Югары Табын авылында балалар мәйданчыгы урнаштырылган. Авыл зиратлары койма белән әйләндереп алынган. Авылыбыз җирлеклендә быел байтак кына эшләр эшләнде үзара салым акчасына. Шул хисаптан инде юллар тигезләнү, тигезләү, менә безнең мәчет һәм спорт площадкаларының брусчатка җәю, памятник, скверларның алдын керә торган эшләренә брусчатка җәю һәм инде үзебезнең Дом культуры ихатасына тоже койма коелды, зиратларыбызны әйләндереп алдык. Җирлектә 339 хуҗалык исәпләнә, аларда 900 гә якын кеше гомер кичерә. Авылда яшим дип тормыш көтүләре күренеп тора. Йорт-ихаталар караулы, күбесенең капка алдын чәчкә-гөлләр бизи. Нәкъ шушы җирлектә күпләп чәкчәк пешерүчеләр, как коючылар, кул эшләре белән шөгыльләнүчеләр, бакчаларын әллә нинди дизайн белән ясаучылар яши. Авылларда юлларның торышы да теш-тел тидерерлек түгел. Су белән тәэмин итүдә дә, урамнарның яктыртылышында да өзеклекләр булмавын билгеләп үтә авыл халкы. Бүгенге көндә Тугаш авылында Мулланур Вахитов һәйкәлен төзекләндерү эшләре бара. Үзара салымның әһәмияте бик зур дип әйтергә кирәк, җәмәгать. Чыннан да ул җыелган акча һәм Аңа өстәп бирелгән дәүләтнең дүрт тапкыр арттырып биргән акчасы безнең территориядә инде ул, башка территорияләрдә шулай дип уйлыйм инде мин. Только авылларны ямьләндерү, төзекләндерү өчен генә тотыла. Халык алдагы көнгә өмет белән яши. Җирлектәгеләрнең бер-берсенә үзара игътибарлы, ихтирамлы булулары да әллә кайдан күзгә ташлана. Бер-береңә ышаныч булганда, таулар да күчереп буладыр ул. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Беренче октябрьдә Халыкара өлкәннәр көне билгеләп үтелде. 1991 елдан бирле үткәрелүче бу дата бер үк вакытта Өлкәннәр ункөнлегенә старт бирә. Быел декадада нинди чаралар үтәчәк? Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Районда Өлкәннәр ункөнлеген елдагыча зурлап, массакүләм чаралар белән билгеләп үтү планлаштырылган иде. Коронавирус пандемиясенең белгечләр фаразлаган икенче дулкыны күтәрелү сәбәпле, чаралар планына үзгәрешләр кертелүе билгеле булды. Болар хакында телефон элемтәсе аша район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов сөйли. Зур-зур очрашулардан без быел баш тартырга булдык. Башка елларда без инде Оешмасы беткән, читтән кайткан өлкәннәрне, пенсионерларны район культура йортына чакырып, кунак итә идек, мәдәни чаралар уздыра идек. Быел да бу чараны уздырырга уйласак та, әмма ләкин менә шушы вазгыять аны уздырмаска безгә мәҗбүр итә, без моннан баш тарттык. Һәм без башка еллардагы сыман ук быел да Ишегалды бәйрәмнәрен дә уздырырга планлаштырган идек. Шулай ук шушы чир таралу сәбәпле, быел да бу чараны уздырудан тукталып торабыз. Өлкәннәр ункөнлегендә үткәреләчәк массакүләм чаралардан баш тарту беренче чиратта өлкәннәрнең сәламәтлеге турында кайгырту йөзеннән эшләнә. Ә менә өченче октябрь шимбә көненә билгеләнгән ярминкә ачык һавада булганлыктан узачак. Анда нигездә авыл хуҗалыгы продуктлары тәкъдим ителәчәк. Ярминкәгә инде мин Ул мөмкин кадәр килә алган кадәр өлкәннәрнең килүен сорыйм. Әмма ләкин анда тиешле саклану чаралары булырга тиеш. Маска һәм перчаткалар киеп килергә кирәк. Бер-беребез белән кочаклашып күрешмәскә, ара, дистанция сакларга кирәк. Без үзебезнең сәламәтлек сакларга тиеш. Ун көнлек дәвамында җәмәгать мунчасында бушлай, чәчтарашханәләрдә ташламалы бәяләрдән хезмәт күрсәтү планлаштырыла. Барлык оешмаларда да өлкәннәрне котлау, хөрмәтләү уздырылырга тиеш. Билгеле, бүгенге вазгыятьтән чыгып, һәр коллектив аның форматын үзе сайлый. Шунысын да онытмыйк, өлкән буын вәкилләре ункөнлек чорында гына түгел, балалары, якыннары һәм хезмәттәшләре тарафыннан даими игътибар һәм кайгырту тоеп яшәргә тиеш. Бүгенге пандемия шартларында бу аеруча мөһим. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәр ункөнлегендә барлык чәчтарашханәләрдә һәм җәмәгать мунчасында ташламалы хезмәт күрсәтү каралган. Мунча өлкәннәргә бушлай хезмәт күрсәтә һәм 12 сәгать 30 минуттан кичке җидегә кадәр эшли. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым көннәр билгеләнгән. Җәмәгать мунчасының эш графигы белән безнең коллегаларыбыз да танышып кайтты. Мөслимдә 2016 елның августыннан яңа мунча эшли башлады. Бинаның сафка басуына район үзәгендә яшәүчеләрнең, аеруча өлкәннәрнең сөенече зурдан булды. Моңынчы кайда туры килә, шунда керәдер идек мунчаны. Бу мунчаны безне шушындый мунчага тиңдергән өчен хуҗаларга бик зур рәхмәт. Исән-сау булып эшләсеннәр, мунча озак, озын гомерле булсын. Хезмәт күрсәтүдә ташламалар да кулланыла. Өлкәннәр декадасында һәм инвалидлар декадасында хезмәт бушлай күрсәтелә. Мунчага аракы эчкән кеше кертелми, ди администратор Илгизәр Җәлалова. Бик озак көткән һәм күп хезмәт бәрабәренә барлыкка килгән бу җәмәгать мунчасының үз-үзен аклап, озак яшәвен тели райондашларыбыз. Понедельник, вторник безне выходной, среда санитарный көн, четверг, пятница, суббота хатын-кызлар көнне, воскресенье мужской көн. Шул, шулай эшлибез. Безнең масочная система хәзер, пожалуйста, безнең маскалар бар, әбиләр, бабайлар маска белән керәләр. Мунчага бик еш йөрмим мин, минем балалар бар, балаларга барып йөрим. София белән керәм инде иптәшкә. Бер караганда теге прогулка кебек тә, рәхәт тә. Булуы бик әйбәт, конечно. Булып торсын, эшләп торсын. Ни, рәхәт, матур, күңелле. Мунчада көненә ун-унбиш кеше юына. Парлану бүлмәләре киң, иркен, юыну бүлмәсе, душы, бәдрәфе бар. Биредә гаилә белән керү өчен 300 сум, гомуми бүлмәдә юыну өчен 100 сум акча түлисе. Кил дә, тәнеңә һәм җаныңа шифа алып кит. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөмкинлекләре чикле гражданнарга хөкүмәт социаль ташламалар тәкъдим итә. Социаль пакет дигәндә ташламалы санатор-курорт дәвалануы, даруларны бушлай алу һәм юл чыгымнарына ташламалар күздә тотыла. Социаль пакетны куллану яки кулланмауны кеше үзе сайлый. Шунысы бар, сайлау хокукы беренче октябрьгә кадәр бирелә. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. 2020 елның беренче октябренә кадәр федераль ташламалардан файдаланучылар 2021 елга социаль хезмәтләр җыелмасын сайларга яки аннан баш тартып акча алырга тиешләр. Ялгышмыйча, дөресен сайлау, бик мөһим мәсьәлә. Напомним, что в набор социальных услуг входят у нас три услуги. Это бесплатное получение лекарств по, по рецептам врача, бесплатный проезд на пригородном железном, железнодорожном транспорте и, конечно, санаторно-курортное лечение. Социаль хезмәтләр җыелмасының бәясе ел саен индексацияләнеп тора. Бүгенге көндә ул 1155 сум 6 тиенне тәшкил итә. Шуның эченнән дарулар 889 сум 66 тиен, санатор дәвалану 137 сум, транспорт чыгымнары 127 сум 77 тиенне тәшкил итә. От соцпакета отказываемся, потому что если дорогие лекарства, то мы не можем получить по этому соцпакету. А те, которые лекарства есть, они, когда приедешь, не всегда бывают. Приехать нужно через неделю, может, на следующей неделе. Нам очень неудобно, и покупаем за наличные. Мин күптәннән инде бронхиальный астма чире белән чирлим. Моңарчы группа, өченче группа инвалид. Моңарчы дарулар алмыйча акчасын ала идем. Хәзер инде менә больницада ятарга туры килә, дневнойга йөрергә туры килә. Дарулар аптектан үземә генә алган акчага алуы кыйбатка төшә. Социаль хезмәтләр җыелмасы алуга хокукны агымдагы елның беренче октябренә кадәр генә торгызырга була. Бу датадан соң соцпакет алу хокукын ел дәвамында алу мөмкин булмаячак. 2020 нче елда бушлай дарулар алган гражданнарга Пенсия фондына гариза язуның кирәге юк. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Җәйге көзге бакча эшләре коронавирусны арткы планга күчерде кебек. Куркыныч вирус әллә онытылып, әллә тукталып торды. Бу көннәрдә коронавирус турында сөйләүчеләр күбәйде. Вируслы пневмония белән авыручылар саны да артты. Халык авырудан сакланамы? Саклану өчен нәрсә эшли? Сораштыруыбыз шул хакта. Илдә пандемия игълан ителгәч, халык берара саклану чараларына өстенлекне биреп, маска-перчаткалардан йөрү гадәтен үз иткән иде. Карантин режимы йомшартылганнан соң, күпмедер җиңел сулап куйгандай булдык. Соңгы көннәрдә куркыныч авыруның кабат баш калкытуы, белгечләр фаразлаган икенче дулкынның күтәрелүе билгеле булды. Халык бу турыда ни уйлый, саклану чараларын күрәме? Пандемиядән инде саклану чараларын сәламәт яшәү рәвеше дип уйлыйм инде мин, физик тәрбия укытучысы буларак инде. Шулай ук дарулар да эчәргә кирәктер инде, витаминнар организмга кирәкле булган инде шул. Ә менә сез үзегез ничек сакландыгыз һәм гомумән? Минме? Минем инде рационда витаминнар күбрәк хәзерге вакытта теге Көзгә кергәндә дигәндә, яңадан кыштан чыкканда. Пневмония очраклары арта баруын инде көн саен ишетеп торабыз. Шуңа күрә инде саклык чараларын үзебез күрәбез, массакүләм чараларга бик йөрмәскә тырышабыз. Һәм инде калганнарны да шулай эшләргә чакырабыз инде, массакүләм чараларга бик йөрмиенчә, маскаларны киеп йөрсәгез иде. Һәрберебез дә сәламәт булып яшәргә язсын. Саклануны дәвам итәбез инде. Кешеләр белән бик якын очрашмаска тырышабыз. Һәм садикта эшләгәнлектән инде анда да бөтен чараларны саклап торабыз. Балаларга, әти-әниләргә кисәтеп торабыз. Саклану чаралары күрәбез инде. Чигенергә уйламаса әле, көздән бит инде тагын ныгая диделәр. Шулай. Сакланырга кирәк, тырышырга кирәк. Ә менә балалар бакчаларында сез нинди саклану чаралары күрәләсез? Ата-аналарны бик кертмибез инде. Үзебез менә магазиннарга кергәндә, больницаларда маскалардан йөрибез инде. Сакланганны Ходай сакларым дигән. Менә шулай сакланабыз инде. Маска киябез менә, нәрсә, ничек сакланасың. Вирус белән үлүчеләр дә булды, чирләп ятучылар булды, терелеп чыгучылар да булды. Мөслим больницасына. Команда бара дип әйтәләр бит инде, телевизордан да әйтәләр. Шулай булгачтын, сакланырга кирәк дип уйлыйм. Һәрбер кеше үзен үзе сакламаса, аны беркем дә сакламый бит инде. Шуңа күрә һәрбер кеше үзен үзе саклап, исән-имин булсыннар. Коронавирус авыруы кабат баш калкыткач, планлаштырылган чаралар планына да үзгәрешләр кертеләчәк. Аларның күбесен уздырудан баш тартачакбыз. Ни дисәң дә, өлкәннәрнең сәламәтлеге беренче планда торырга тиеш. Массакүләм чаралар вакытында социаль дистанция булдыру, шәхси саклану чараларын куллану сорала, дип хәбәр итә табиблар. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. 26 сентябрь көнне татар телен беләм дип санаган һәркемгә үзен сынап карау мөмкинлеге тудырылды. Бу көнне Бөтендөнья татарча диктант акциясе үтте. Акциядә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Бөтендөнья татарча диктант акциясенә мөслимлеләр актив кушылды. Диктантка Мизгел яшьләр үзәгендә старт бирелде. Һәр чарада актив катнашучы яшьләр бу акциядән дә читтә калмады. Мизгел яшьләр үзәгендә дистәдән артык райондашыбыз диктант язды. Диктант тексты Ибраһим Газиның Сыерчыклар хикәясеннән алынган иде. Күпләргә акция мәктәп елларын искә төшерде. Мин инде диктант язарга килдем үземне сынап карарга, үземнең белемемне тикшерергә. Мәктәптән бирле диктант язган юк иде. Шуның өчен килдем. Безнең районыбызның яшьләре бик актив, һәрбер акциядә катнашырга торалар. Шуңа бүгенге татарча диктант язу акциясенә кушылырга булдык. Безнең инде бүгенге әсәр, Ибраһим Газиның Сыерчыклар дигән әсәре. Бу көнне районыбыз мәктәпләрендә, үзәк китапханәдә, Җәмигъ мәчетендә дә диктант язу оештырылды. Район буенча егермедән артык мәйданчыкта диктант язылды, акциядә меңнән артык кеше катнашты. Диктант бик җиңел булды дип тә әйтә алмыйм, авыр булды дип тә әйтә алмыйм. Үземнең мәктәп елларына кайтып килгәндәй булдым. Гомумән, ди әйткәндә, бу татарча диктант язу Кешеләргә татар телен онытмаска ярдәм итә торгандыр дип уйлыйм. Мизгелнең директоры яшь кадр Харитонов Вадимны поддержать итәр өчен 79 яшемдә диктант язырга кердем. Хаталары күптер инде аның, конечно. Чакыруларына рәхмәт. Исән-сау яшәгез, сәламәт булыгыз, сихәт булыгыз. Эшләрегездә уңышлар телим. Яшьләргә үрнәк булып килдем, әби. Диктант язу ошадымы соң? Диктант язу ошады. Ошады. Әйбәт. Хаталары күп микән, юк микән, беләсем килә инде. Татарча диктант татар телендә хатасыз язарга өйрәтү, әдәби татар телен кулланучыларның даирәсен арттыру, орфографик һәм грамматик хаталарны тикшерү максатыннан үткәрелә. Диктант нәтиҗәләре 30 көннән соң диктант нокта татар сайтында чыгачак. Римма Авзалова, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Үсеп килүче яшь буынга рухи-әхлакый тәрбия бирү, милли һәм рухи кыйммәтләрне, телебезне саклау мәсьәләләренә багышланган чаралар дәвамлы булды. Җирлегебезгә Балтач районыннан килгән дин әһелләре һәм мөгаллимнәр мәгариф учреждениеләрендә балаларга рухи-әхлакый тәрбия бирүгә багышланган семинар-киңәшмәдә катнаштылар. Теманың дәвамы Әлфинур Ногманова репортажында. Яхшы бала, тәрбияле бала. Яхшы җимеш нинди агачтан була? Яхшы агачтан. Яхшы агачтан. Шулаймы? Ата-ана хакы, иманлы бала тәрбияләү, гаиләдә хатын-кызның төп миссиясе. Моңа кадәр мәктәпләрдә әлеге нечкә темаларга ачыктан-ачык сөйләшү булды микән? Мәктәпнең төп бурычы, балаларны төпле белемле, конкурентлыкка сәләтле итеп үстерү дияргә яратабыз. Ә менә яшь буынны тормышка әзерләү, яхшы әхлаклы итеп формалаштыру ничектер арткы планда калып килде. Сер түгел, бүген бу проблема ата-аналарны, мәктәп укытучыларын гына түгел, җитәкчеләрне һәм ил башлыкларын да борчый. Балаларга рухи-әхлакый тәрбия бирү мәсьәләсенең район мәгариф системасында игътибар үзәгенә куелуы да юкка түгел. Соңгы берничә ел дәвамында район мәктәпләрендә тормыш дәресләре уза, алар рухи-әхлакый тәрбиягә багышланган дәресләр белән үрелеп бара башлады. Мөслим гимназиясендә өченче ел инде укучылар өчен Рушат дәресләре үтә. Балаларга милли традицияләр, әхлак, рухи тәрбия бирә алам икән, мин халкыма, милләтемә, райондашларыма хезмәтем белән уртаклаша алам икән, мин кем бу дөньяда? Иң бәхетле кешеләрнең берсе. Балаларыбызны киләчәк тормышка әзерләүдә Аларның бәхетле булуына өлеш кертеп яшәргә насыйп итсен Ходай. Семинарда катнашучылар Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә гендерлы укыту системасы белән танышты, әхлак дәресләрендә булды. Алар мөгаллимнәргә фикер-тәкъдимнәрен дә җиткерде, укучылар белән аралашты. Балтач районы имам-мөхтәсибе ярдәмчесе Рамил хәзрәт Бикбаев бүген мәктәпләрдә өстәмә белем бирү форматында барган әхлак дәресләрен укыту программасына кертү, Аларны төп фәннәр белән бер дәрәҗәгә күтәрү ягын. Мин тагын тәкъдим итәр идем, бу дәресләрне аерым дәрес челтәрләрендә, аерым расписаниедә, аерым сәгать булып, ягъни бала бу фәнгә ниндидер теге өстәмә фикер генә түгел, ә менә аерым менә математикага аеруча игътибар дигән кебек, менә шундый игътибар икәненә дәрәҗәсенә күтәрү ягында фикер итәм. Төбәгендә әхлак дәресләренә совет чорында да игътибар зур булган. Бүген әлеге дәресләр мәктәптән тыш эшләр үзәге тәкъдим иткән түгәрәкләр кысаларында атнага дүрт тапкыр өч еллык программа нигезендә укытыла икән. Әхлак дәресләрен нигездә лаеклы ялдагы укытучылар алып бара. Алар укыту эшенә алынганчы иң элек үзләре дә дин гыйлеменә өйрәнгән. Балтач районының әхлак дәресләре укытучылары район берләшмәсен җитәкләүче Разия Әхмәтҗанова бала тәрбияләүдә дингә таянуларын билгеләп үтте. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, шушындый матур әхлаклы балалар тәрбияләү беренче урында торырга тиеш. Әхлак тәрбиясенә беренче урын бирелергә тиеш. Чөнки гүзәл әхлак иң таләп ителә торган әйбер хәзерге заманда, заман таләбе. Татар халкының зыялылары бит Коръәнле, исламлы булганнар, намазлы булганнар. Менә шушы Коръән сүрәләренә әхлак тәрбиясе биргәндә ешрак кайтырга Насыйп булсын, балалар белеп үссеннәр исламның нәрсә икәнен, Коръәннең нинди китап икәнен һәм әхлакларын тәрбияләүдә зур өлеш кертсен шушы. Семинарда эшлекле тәкъдимнәр дә җиткерелде. Әйтик, әхлак дәресләрен мәктәпләрдә укыту программаларына кертү, тәрбия өлкәсендә укытучылар һәм дин әһелләренең кулга-кул тотынып эшләвенә ирешү, әхлак дәресләрен видеога төшереп, башкаларга да кулланма итү. Максатыбыз инде бер, балага чыннан да күңеленә тәүфыйк, һидәят, иман нуры салу. Әлхәмдүлилләһ, бүген инде җирлегебез бик матур, бик күркәм, бик күп биналар төзелде. Бүген инде бинага игътибар бирмәскә кирәк, ә бинаның эчтәлегенә игътибар бирергә кирәк. Халыкның бүген төсенә, аның рухи дөньясына игътибар бирергә кирәк, чөнки әгәр дә безнең рухи дөньябыз сай һәм зәгыйфь икән, нинди генә бина төзеп куйсаң да, нинди генә алтын манаралар төзеп куйсаң да, аның аның файдасы шулхәтле генә. Яшь буынны иманлы, тәүфикълы итеп тәрбияләүдә ислам диненең роле бәхәссез. Шәригать кануннары бервакытта да начарлыкка өйрәтми. Ислам әхлагы иманны ныгыта гына. Ә иманлы баланың рухы да, сәламәтлеге дә ныклы була, ул тыелган һәм начар гамәлләр кылудан ерак тора. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, алда сезне Бүләккә җыр тапшыруы көтә, бездән аерылмагыз. Мөслим телевидениесе тапшыруларын дәвам итә. Эфирда Бүләккә җыр сәхифәсе котлау хатын һәм җыр тыңларга, якыннарының изге теләкләрен кабул итәргә. Экраннар янына Катмыш авылында яшәүче Шәйхиева Рузалия Мирзаян кызын дәшәбез. Рузалия апаны балалары һәм тормыш иптәше котлый. Алтынсу төсләр белән балкыган көз фасылы безнең гаилә өчен бик якын. Ник дигәндә, көзнең матур көнендә, беренче октябрьдә җир йөзендәге иң кадерле кешебез, әниебезнең туган көне. Катмыш авылында яшәүче әниебез Шәйхиева Рузалия Мирзаян кызына 65 яшь тулды. Әниебез Урал якларында туып үскән. Мөслим аның әти-әнисенең, безнең әби-бабабызның туган ягы. Нәсел җепләре тарткандыр, күрәсең, әниебезгә Мөслимгә кайтып төпләнү насыйп булган. Биредә ул булачак тормыш иптәшен, әтиебезне очратып, гаилә тормышын башлаган. Әти-әниебез 40 елдан артык тигез, матур гомер итәләр. Без өч баланы үстереп, олы тормышка озаттылар. Икесе дә лаеклы ялда, безгә терәк булып, ярдәм итеп яшиләр. Әниебез лаеклы ялда яшәү рәвешен үзгәртми, гел хәрәкәттә, нинди дә булса эш белән мәшгуль. Бакчада яшелчә, җиләк-җимешен үстерә, кайнатма-компотлар ясап безне сыйлый. Безнең балаларыбызны, оныкларын тәрбияләргә булыша, аларны көйли. Безнең тормышыбызны җиңеләйтергә тырыша. Әниебез, кадерлебез. Һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Син безнең терәгебез, ярдәмчебез, Сердәшебез, киңәшчебез, авыр чакта юатучы да, уңышларыбызга ихластан сөенүче дә син, әни. Рәхмәт сиңа, әни. Юбилеең белән котлап, сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, тормыш иминлеге телибез. Әтиебез белән тигезлектә без балаларыңның игелеген генә күреп, безгә терәк булып яшәргә язсын сиңа. Туар көннәрең кояшлы, гомер юлың сикәлтәләрсез булсын. Хәерле озын гомер телибез сиңа, кадерлебез. Кулларыңнан синең гөлләр тама, Тырышлыгың бар да үзеңнән, И әнкәем, һәрчак бәхетле бул, Нур сирпесен синең күзеңнән. Әйдә, әйдә, гомер үтсә үтсен, Ә йөрәккә кырау төшмәсен. Килер көнгә сәламәтлек белән, Куанычлар гына өстәлсен. Рузалия апа, изге теләкләрен сезгә балаларыгыз Расил, Рузилә, Рөстәм, кияү-киленнәрегез Руслан, Язилә, Гүзәл, оныкларыгыз Раил, Карина, Динара, Мәдинә, Данис җиткерде. Бәйрәмегез котлы мөбарәк булсын дибез, сау-сәламәт булып, якыннарыгызның күңел җылысын тоеп, балаларыгызның игелеген генә күреп яшәү насыйп булсын сезгә. Котлы булсын әни туган көнең, Назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, Озак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син иң зур юаныч. Арып талсак тормыш юлларында, Син бар әле безгә таяныч. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син иң зур юаныч. Арып талсак тормыш юлларында, Син бар әле безгә таяныч. Рәнҗемәче әни үскән чакта Төрле чакларыбыз булгандыр Яхшылыкларыңны безгә бирдең Синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син иң зур юаныч. Арып талсак тормыш юлларында. дөньясы. Якыннарың, балаларың белән Күп гомерләр тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син иң зур юаныч. Арып талсак тормыш юлларында, Син бар әле безгә таяныч. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син иң зур юаныч. Арып талсак тормыш юлларында, Син бар әле безгә таяныч. Арып талсак тормыш юлларында, Син бар әле безгә таяныч. Син бар әле безгә таяныч. Туган көннәрен, гаилә бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәркемгә изге теләкләребезне юллыйбыз, сәламәтлек һәм күңел тынычлыгы телибез. Районыбызның барлык өлкәннәрен Өлкәннәр ункөнлеге белән тәбрик итәбез. Гомер көзләрегез матур, имин үтсен, якыннарыгызның күңел җылысын тоеп яшәү насыйп булсын.